Старт подан. Лошади сюда идут. 2400 метров этого круга. Лидирует в данный момент 49-й номер Курбанаев Денис. Күгәрсен районында тәүге тапқыр Терра Башкортостан форматы нигезендә Терра Күгәрсен район ат спорты ярыштары турниры узгарылды. Сара йылкысылык юнәлешендә уңышлы эш алып барусы Утар оешмаһы майданында барды. Ат сабыштарында райондың төрле авыл биләмәләреннән килүсе көсле аргымак һәм хыбайлылар катнашты. 5 этаптан торган ярыш мәлендә бөтәһе 22 ат старт һыдыгына басты. Башкорт токымы, юртактар һәм эш аттары был мәртәбәле көндә үзара көч сынаштылар. Әйтергә кәрәк, ат спорты байрамын оештыручылар милли спортты үстерү һәм уның абруен арттыру, йылкы малын үрсетү алымдары менән уртаклашу, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау, үсеп килүсе яшь буынды милли һәм халык йолалары рухында тәрбияләүде максат итеп куйган иде. Былтыргы ел біз өзіміздің атлар белән Терра Башкирияла катнаштык. Урыннар алдык призовой. Шуга быел да мына әзерләнек инде Террага дип. Но мынау килеп сыккан Рәсәйдәге пандемия белән Һабантуйларда, обычно Һабантуйларда без беләбез бит инде атлар безнең яхшы ничек әзерләнгәнде. Шул булмаган хәлдән үзебез оештырырга булдык шундый ярыш. Үзебезнең райондан атларын күрергә, белергә, нинди яшьләр ат бар, нинди башкорт тукымы атлары бар, нинди яхшыртылган атлар бар. Төрле атлар да инде. Рабочий эштә йөргән атлар бит инде сабыштыруын. Шундый ниләр уйлап, этаплар эшләп, мына оештырырга булдык. Районга сыккайнык шундый ни белән предложение белән инде район поддержал. Спонсорлар да табылды бөтә заездларга. Ат сабыштарының иң кызу осыры бәйге мәлендә асылды. Был ярышта бөтә аттар да бергә катнаштылар. Нукай авылы биләмәһеннән килүсе Гөлкәй Булатова ат өстендә бәләкәйдән йөрөй. Күбрәк көтү көткәндә ти яшь хыбайлы. Үзем Нукайдан 9-га күстем. Мына решила как бы безгә сельсовет әйткәс, саваһыңмы юкмы тегәс, мин решила нитергә, катнашырга. Ат башкорт породаһы менән исеме күбәләк, 6 яшь. Шул безнең уже давно өйрәнгән без ул атка. Давай, поехали. Шулай ук ошо ярыштарда еңеүсе дип табылган аттар һәм жакидар районданын Өфө калаһында узган Терра Башкортостан ат спорты ярыштары финалында яклаячаклар. Узган елда күгәрсендәр был ярыштарның еңеүсеһе дип табылган иде. Республика чемпионы Денис Курбанаев быел да һынатманы. Терра күгәрсен ярышының төрле этаптарының еңеүсеһе булды. Гомумән әйткәндә, Курбанаевтар гаиләһе был бәйгелә призларның күп өлешен яуланы. Я очень рада, что мои сыновья заняли призовые места. Спасибо мужу большое. Он тренировал их, учил их, как говорится. Ну и они сами очень стремились к победе, очень молодцы, старались, работали каждый день, утром, вечером тренировали лошадей. Очень любим лошадей в семье все. И что мама, что дети, остальные маленькие еще дома тоже любят лошадей. Большое спасибо организаторам. Азамат Авзы большое спасибо, он вообще молодец. Он и нас поддерживает, нам помогает, как говорится, и Равкат ему помогает. Вот, большое ему спасибо, он большой молодец. Әлбәттә, буның иш сараларды узгаруга күп көс һәм акча сарыф ителә. Район кимәлендә уңышлы эшләп килгән Тәвәккән авыл хуҗалыгы, Тужилкин крәфтиян фермер хуҗалыктары һәм шәхси багымсылар ат ярыштары турнирын узгаруда ярдәм кулы һузган. Тәвәккән хуҗалыгынан 2 ат алып килдек. Алар призовой урыннар яуландылар. Берәү икенче килде, забекта бере өченче килде. Без бик шатбыз. Бик матур үтте байрам.
Ошо традицияны югалтмаска дип уйларга кирәк инде. Бик матур традиция. Асын менә башкортларның атты яраткан традициясы инде ул. Шуның өчен ошо мөхәммәд забиклар ел һайын булып торыр дип уйлайм. Ат яратучылар күбәйер дип уйлайм. Без шат кына булырбыз. Во второй группе остальных вы увидеть не успели, они очень быстро скачут. Бик әйбәт булды, бик ошады. Мин курка карадым. Ну, молодцы. Безнең үзебезнең күрше авыл Ширвайлары менә дигән икән. Ой, молодецлар, молодец. Шул хәтле ошады, шул хәтле. Тагын үткәрегез Алла берсә, бик матур булды. Исән булсыннар, исән сау йөрсеннәр. Ат караучыларга да рәхмәт матур итеп. Спасибо, спасибо Атлар караган өчен. Молодцы. Бәйрәмне оештырган кешеләргә рәхмәт. Жеребята башкирской породы. Килә Азамат абзыйга ошо мероприятияне организовать иткән өчен һүд әйткем килә аның кымыбы турында. Шул хәтлем тәмне аның кымыбы настоящий. Алар көненә 100 литрлап кымып эшләйләр. Это была Луна. Итак, тут знакомые все лица. Это наша тройка, как первым. Бик матур булды бәйге. Рәхмәт, менә бик әйбәт матур катнашканнар. Менә атлары бик окшана матур. Менә икенче бәйге дип атаһам да була. Мин куанып ошо ярышка килдем. Нукай сәвитнән без ике атап килдек. Бере Фәнүр һәм Айгөл. Не кемәле? Айгөлкәй. Ну, алар беренче урын булмаһалар, катнашу кыйммәт дип уйлайм мин. Приздарға килгәндә еңеүселәргә исемле кубоктар, кулындар, аксалата премиялар һәм башка шәп бүләкләр тапшырылды.